вәссәламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһән насу иттаку раббакум иттаку раббакумул-лази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха зауҗаха ва батта минһума риҗалан кәсиран ва ниса. Ваттакуллаһа аллази тәсаалуна бихи вал архам. Инналлаһа кана алейкум ракыйба. Эй кешеләр, ди, сезне бер ата-анадан яратучы Аллаһуга каршылык күрсәтүдән сакланыгыз. Ул Адам алейһиссәламнен үзеннән хатын яралтты вә Ул Адам алейһиссәламнән үзеннән хатын яралтты вә икесеннән күп ирләрне һәм бу хатыннарны дөньяга чәчте. Янә Аллаһуга тәкъвалык кылыгыз ки, үзегез Ул Аллаһ исеме белән бер-берегездән сорыйсыз, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен бир, сүземне тыңла, дисез, шулай булгач Аллаһуны зурлагыз вә якын кардәшләр хакыннан сакланыгыз. Бит Аллаһ сезнең барча эшләрегезне тикшереп күзәтүче, дүртенче сүрә, беренче аять. Бөтенебез, җәмәгать, без Аллаһның коллары. Бөтенебез адәм балалары. Бөтенебезгә, һәрберебезгә Аллаһ субхану ва тааля ихтияр хакын бирде. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля һәрберебезгә әйтте, хакыйкатьтә, Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Хакыйкатьтә ди адәм баласы яралтылмаган, илля мәгәр Аллаһ Субхану ва Тааля гыйбадәт кылыр өчен. Аяклар бирелдеме? Гыйбадәт кылыр өчен. Куллар бирелдеме? Гыйбадәт кылыр өчен. Машина сатып алдыңмы? Гыйбадәт кылыр өчен. Күзләрең бармы? Гыйбадәт өчен. Балаң бармы? Гыйбадәт өчен. Хатының бармы? Гыйбадәт өчен. Сулыйсыңмы? Сулыш. Һава сулыйсыңмы? Ул сиңа гыйбадәт кылыр өчен бирелгән. Башка максат юк. Ләкин Адам алейһиссәламның балалары була торып та, без күп очракларда аерылабыз. Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтәбез. Аллаһ исем исемнәре белән Ар-Рахман. Бу рәхмәт сыйфаты бөтен кешегә бу дөньяда, иманлы кешеме, имансызмы, мусульман, мусульман түгелме, бөтен кешегә. Ар-Рахим факат иманлы булган кешеләргә генә. Ягъни иманлы кешеләр бу дөньяда булганда Аллаһның исемнәреннән Ар-Рахманнан алалар мәрхәмәтлеген һәм Ар-Рахим исеменнән дә Аллаһның рәхмәтен алалар. Һәм менә бу дөньяда сорау гына түгел, ният кенә түгел, без үзебезнең гамәлләребез белән күрсәтәбез, нәрсә без телибез. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Аль-Бакара сүрәсендә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фаминән наси май якулу раббана атина фид дөнья. Һәм коллар арасында бар ди шулар, я Раббым, миңа бу дөньяда бир. Ләкин менә шул бу дөньяда бир дип, бүтән бер нәрсә сорамыйлар. Һәм Аллаһ дәвам итеп дәвамында әйтә: "Ва ма лаху фил ахирати мин халак" ди. Ахирәттә исә аларга бернинди өлеш булмаячак. Бу Бакара сүрәсе 200 нче аять. Ва минән наси ма якулу раббана атина фид дунья хасана. Һәм коллар арасында ди шундый да бар ди. Я Раббым, миңа бу дөньяда игелек бир. Һәм монда туктамый. Ва фил ахирати хасана. Һәм ахирәттә дә миңа игелек бир. Ва кина азабан нар. Һәм газаптан мине сакла. Менә бу иң дөрес юл. Чөнки ике дөньяда сорый кеше. Сүз белән генә түгел, хәтта гамәл белән дә. Улаика ләһум насыйбу мимма кәсәбу, валлаһу сариул хисаб. Аларга алар кәсеп, кәс, алар кәсеп иткән нәрсә булачак ди. Аллаһ тизлек белән кешеләрнең кәсепләрен хисаплап тиешле җәзаны билгеләүче. Ике, икенче шулай Бакара сүрәсе 202 нче аять. Шуңа күрә сүз белән генә түгел, гамәл белән дә нәрсә без телибез микән? Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля мәрхәмәтлек белән генә бу дөньяда, теге дөньяда чикләнми. Иманлы кешеләргә теге дөньяда мәрхәмәтлек арасында мөэминнәрнең шәфәгатен дә, аларга шул шәфәгать хакын да бирә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә безгә хәбәр шундый бирә. Инде Аллаһ субхана ва тааля мусульманнарны, мөминнәрне, кайбер мусульманнарны, мөминнәрне җәһәннәм утыннан саклап, аларга шәфәгать хакын бирер. Һәм шул вакытта шул кешеләр әйтерләр, Раббана инна ихванана кану юсаллуна ва ясумуна ва яхуджуна ма'ана. Я Раббым, тегендә җәһәннәм утында безнең кардәшләребез бар. Алар безнең белән намаз укыдылар. Алар безнең белән ураза тоттылар. Алар безнең белән хаҗ кылдылар. Шул вакытта Аллаһ субхана ва тәгалә нәрсә әйтер? Ирҗиу, кайтыгыз анда, барыгыз. Фәәхриҗу минән нари ман арафтум. Һәм белгән кешеләрне аннан чыгарыгыз. Ничек белерләр микән алар белгән кешеләрне? Аллаһ Тәгалә Аллаһ Мухаммад дәвам итә. Фаягрифунаху финнари биәсәри суҗуд. Алар шул таныган кешеләрне сәҗдә әсәрләреннән күрерләр икән, танырлар. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә нәрсә әйтте? Фәинна Аллаһ харрама алән-нари ан тәкула мин ибни Адама әсәр суҗуд. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә җәһәннәм утына харам кылды кешенең җәсәдендә сәҗдә әсәрен ашарга яисә яндырырга. Ул әсәр кала. Шуны танып чыгарырлар. Һәм шул вакытта чыгаргач әйтерләр, Раббана, ләм назар фиха ахада мимма амартана бих. Ягъни, Я Раббым, бөтен кешене аннан чыгардык без. Син әмереңне үтәдек. Син әйткән кешеләрне без аннан чыгардык. Шул вакытта Аллаһ әйтер, Ирҗиу, кайтыгыз. Фәахриҗу минән нари ман ваҗадту фи кальбихи мисқала динарин мин хайр. Һәм кемдә, кемнең йөрәгендә динар микъдарында иман, монда хәер дип килә, Бухари э, хадисендә иман дигән мәгънәдә килә. Иман әсәрен тапты, тапсагыз, аларны чыгарыгыз. Күп кешене чыгарырлар икән, шул вакытта чыгаргач әйтерләр, Раббана, ләм назар фиһа ахадан мимман амартана бих. Я Раббым, бөтен кешене чыгардык син әйткән кешеләрне. Бер кешедән дә калмады. Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Ирҗиу, кайтыгыз дип әйтә. Фәахриҗу минән нари ман ваҗадту фи кальбихи мисқала нисфи динарин мин хайр. Кайтыгыз кире һәм кемнең йөрәгендә динарның яртысының иманы булган кешеләрне чыгарыгыз. Тагын күп кеше чыга. Шул вакытта кешеләр әйтерләр, Раббана, ләм назар фиһа ахадан мимман амартана бих. Я Раббым, ягъни бөтен кешене чыгардык, синең әмереңне үтәдек. Син әйткән, әйткән кешеләр чыктылар. Ирҗиу. Кире кайтыгыз. Фәәхриҗу минән нари ман вәҗәдту фи кальбихи мисқаля зарратин мин хайр. Һәм кемдә ди? Кемнең йөрәгендә тузан бөртеге кадәр иманын күрсәгез, ди, шуларны чыгарыгыз. Раббана ләм назар фиһа ахадан миммән амартана бих. Күп кеше чыгар икән. Һәм әйттеләр, я Раббым, син әйткән әмереңне үтәдек. Син әйткән кешеләрне чыгардык. Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Шәфәгатил мәләикә. Фәрештәләрнең шәфәгате булды. Ва шәфәган нәбиюна. Пәйгамбәрләрнең шәфәгате дә булды. Ва шәфәган муъминуна. Муъминнәрнең дә шәфәгате булды. Ва ләм ябка илля архамур рахимин. Аллаһдан башка бер кем бер нәрсә калмады. Ягъни Аллаһ Тәгалә шәфәгать итә. Фаякбидуллаһ азза вә җәллә кабдатан. Аллаһ субхана ва тәгалә үзе теләгән микъдарында, кабда микъдарын Аллаһ Тәгалә үзе генә белүче. Тагын шул микъдарда, тагын зур микъдарда, бит Аллаһ Тәгалә юмарт, үз юмартлыгына карап кешеләрне чыгарыр да тагын. Һәм шул кешеләр чыгарган кешеләр инде алар күмер шикелле булырлар икән. Фәясуббу алейһи ма мин нәхлин фил җәннә юкалю ләһә хәят. Өсләренә Хаят исемле җәннәт елгасыннан түгерләр икән су. Алар орлык үскән шикелле җәсәдләр дә яңадан үсеп чыгыр. Вә ядхулул җәннәтә кәлүлү. Җәннәткә энҗи кебек, энҗи энҗи кебек, инҗир кебек, ягъни жемчуг кебек болар керерләр икән. Карагыз, нинди Аллаһның рәхмәте. Ләкин монда бер игътибар бирик, җәмәгать. Әлбәттә, кемдер уйлар, иманым булмаса да керермен дип, бу хәдискә карап. Юк, җәмәгать. Бит иң беренче сүз барганда, алар безнең белән намаз укыды, хаҗ кылды, ураза тотты. Ягъни бу иманлы кешеләргә кагылышлы. Әгәр дә иманы бар икән, Аллаһка ышана икән, әлбәттә, бәлки намаз укымый, бәлки белмидер, без аны белмибез, бәлки качып укыйдыр. Ләкин укымавы булса, ул гөнаһ булып тора. Имансызлыкка алып бармый, ул имансыз дип әйтә алмыйбыз. Менә әгәр дә ул белә торып, намаз фарыз, намаз фарыз икәнлеген белә торып әйтсә, намаз фарыз түгел дисә, менә монда башка сорау. Әле карарга кирәк, белеп әйтәме ул аны, белеп әйтмиме? Бәлки ул мәҗнүн, баш эшләми дә аның. Бәлки балиатка ирешмәгәндер. Ул зур гөнаһлардан, әлбәттә. Ләкин әгәр дә кешедә иман әсәре бар, бар икән, ул Аллаһ бирсә, җәннәткә керәчәк. Имансыз икән, инде мәңге җәһәннәмдә булачак. Ләкин бер сорау әйтәм. Әлбәттә, без тырышабыз изгелек кылырга. Әлбәттә, иман әсәре бар икән, ахырда җәннәткә керербез, Аллаһ бирсә. Ләкин аны әле без, без бит яшибез әле. Яшибез, димәк, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә әле фурсат бирә. Җәһәннәмгә кермичә җәннәткә керергә. Шуңа күрә ни өчен без әле җәһәннәмгә кереп, аннары җәннәткә, кайчан без турыдан-туры җәннәткә керә алабыз? Аллаһ Тәгалә безгә бит андый фурсат бирә. Соң, сүзләр әйткәндә үлчәп әйт, уйла. Гамәл кылганда уйлап кыл. Тырыш Аллаһның әмерләрен үтәргә һәм бәлки син җәһәннәмгә кермичә турыдан-туры җәннәткә керерсең. Бит Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Иннәлләзина аману ва амилус салихати канат лахум җәннатул фирдауси нузула халидина фиха ла ябгуна анха хивала. Дөреслектә, иман китереп изге гамәлләр кылганнарга фирдаус җәннәт булыр. Ул җәннәт мәңге булганнары хәлдә аннан башка урынга күчүне теләмәсләр. Унсигезенче сүрә, 107 нче, 108 нче аять. Икенче яктан, бу хәдискә карап, борыныбызны төшерергә хакыбыз юк. Әгәр дә син гөнаһ кылдың икән, әгәр дә бер аяк белән гөнаһта басып торасың, әгәр дә ике аяк белән гөнаһта басып торасың, Эй, всё, минем булмый инде дигән әйтергә хакың юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа карата мәрхәмәтле, синең өстеңдә ике аягыңны гөнаһтан чыгарырга һәм изгелек кылырга. Беребез дә борыныбызны төшереп, күңелсезлеккә чумырга хакыбыз юк, чөнки күрәсез нинди Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә мәрхәмәтле. Әлбәттә, үзебезнең гамәлләребез белән җәннәткә кермәбез. Бәлки, гамәлләр кылып Аллаһның мәрхәмәтлегенә ия булырбыз. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу бер хәдисендә безгә хәбәр бирә. Ла ядхула ахада амалухул җәннә. Беребезне дә ди, берегезне дә аның гамәле җәннәткә кертмәс ди. Шул вакытта әйтәләр, Вәлә әнтә я Расулаллаһ. Син дә, я Расулаллаһ, я син Аллаһның илчесе, син дә үзенең гамәлләре белән кермисеңмени? Искә алыгыз, нинди авырлыклар пәйгамбәребез узды. Өстенә дия эчкеләр ыргыталар иде. Фатыйма радиаллаһу өстенә менеп булышадыр иде шул бөтен эчеләкләрен өстенә төшерергә. Көләләр иде. Әллә нинди сүзләр әйтәләр иде. Нинди авырлыклар Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва узды. Боларны узып та гамәле белән кермим ди. Вала ана мин дә юк ди Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва Илля айятагаммада айятагаммада ни Аллаһу би фадли ва рахмати. Илля мәгәр Аллаһ Тәгалә үз мәрхәмәтлеген миңа бүләк итмәсә генә. Шуңа күрә, җәмәгать, нинди гамәл белән җәннәткә керәбез белмибез. Күпме кылабыз үзебез өчен. Күпме кылмыйбыз үзебезгә каршы. Гөнаһ кылабыз икән үзебезгә каршы, тәүбә кылабыз икән үзебез өчен. Ва ма заламнахум валакин кану анфусахум язлимун. Без ди аларга гаделсезлек кылмыйдык. Кылмадык. Бәлки алар үз үзләренә гаделсез булдылар. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә ихтыяр хакын бирде. Үзебез сайлыйбыз, Аллаһка итагать итеп яшәргәме, яисә яшәмәскәме. Һәм Аллаһыдан сорыйм, һәрберебезне дә Аллаһ Тәгалә туры юлга күндереп, ихтыяр белән дөрес итеп файдаланып, изгелек кылып, Җәннәткә турыдан-туры, җәһәннәмгә кермичә, дәрәҗәдә изгелек кылып, шул юлга һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә басырга насыйп әйләсә иде. Субханәкә Аллаһумма бихамдик, ла илаһә илля әнтә, астагфирука.